Рәхимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм эшемне. И мөэминнәр, гәһетләрегезне, вәгъдәләрегезне үтәгез. Гәһет 3 төрледер. Берсе, Аллаһ һәр кемнән Коръән белән гамәл кылырсыз дип гәһет алды. Икенчесе, Аллаһ исеме белән әйтелгән нәзерләр, антлар. Өченчесе, мөэминнәрнең үзара куешкан вәгъдәләридер. 4 аяклы хайваннар сезгә хәлал булды. Мәгәр харам булганнары Коръәндә зикр ителде. Хаҗ сәфәрендә ихрам баглагач, сезгә хәлал киекләр дә харам булыр. Аллаһ үзе теләгәнчә белеп хөкем кылыр. И мөэминнәр, Аллаһ хаҗ кылганда үтәү белән буйырган гамәлләрне калдыруны хәлал күрмәгез. Хаҗ гамәлләренең хөрмәтен төшермәгез. Хаҗда фарыз, ваҗиб, сөннәт гамәлләрне үтәгез, харам булган айларда сугыш кылмагыз. Кәгъбәтуллаһка атап яки башка берәр мәхлукка атап курбан чалмагыз. Курбанлыкларыгызга бернинди билгеләр ясамагыз. Һәм Кәгъбәтулланы зиярат кылмак өчен барган кешеләрне үтермәгез һәм җәберләмәгез. Алар Раббыларының рәхмәтен вә ризалыгын өмет итеп баралар. Һәр кайчан ихрамнарыгыздан чыксагыз, киек аулау мөбахтыр. Мәсҗид харамны таваф кылудан сезне туктатучы кафирләргә ачулануыгыз хактан үтүегезгә сәбәп булмасын. Ягъни алар өчен гаебе булмаган, ул эштә катнашы булмаган кавемнәрдән үч алмагыз. И мөэминнәр, яхшы эшләрдә, изге гамәлләрдә гөнаһлардан, зулым эшләреннән саклануда ярдәмләшегез. Әмма гөнаһлы эшләрдә һәм дошманлашуда яки зулым эшләрендә һич тә ярдәмләшмәгез. Аллаһудан куркыгыз, аның вәгазьләрен, хөкемнәрен игътибарсыз калдырудан сакланыгыз. Дөреслекдә, Аллаһ сакланмаучылардан каты газап белән үч алучыдыр. Сез мөэминнәргә үлгән хайван ите, бугаз каны, дуңгыз ите һәм суйганда Аллаһудан башка затның исеме зикр ителеп суелган хайван ите харам булды. Яна буылып үлгән, сугылып үлгән, югары җирдән төшеп үлгән бер хайван тарафыннан сүзелеп яки тибелеп үлгән хайван ите яна йырткыч хайван үтергән хайванның ите харамдыр. Әгәр биртелгән яки йырткыч хайван җәрәхәтләгән хайваннарны үлмәс бурын бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип бугазлап өлгерсәгез, ите хәләлдер. Яна тәреләр яки каберләр өчен бугазланган хайван итләре харамдыр. Яна сезгә харам ителде ырымланган уклар белән хөкем итүегез. Ырымның һәр төрлесе дә харамдыр. Югарыда зикр ителгән харам итләр һәм ырымнар яман нәрсәләр. Аларны кулланган кеше фасиктыр. Мәккә шәһәре фатих ителгән кафирләрнең мөселманнарны зәгыйфләндерүдән һәм ислам динен җимерүдән өметләрен үзделәр инде. Алардан һич тә курыкмагыз, миннән генә куркыгыз. Менә бүген динегезне төзеп бетереп тулы кылдым. Бирәсе нигъмәтләремне дә ислам дине белән бергә биреп бетердем сезгә һәм риза булып ислам динен сезгә ихтияр кылдым. Әмма берәү ачлыктан калып, хәлал ризык табудан гаҗиз булса, югарыда зикр ителгән харам итләрдән гөнаһ ягына авышып китүдән сакланганы хәлдә, ягъни аз гына, җан саклар хәтлегенә ашаса, гөнаһ булмас. Әлбәттә, Аллаһ ярлыклаучы һәм рәхмәт кылучы. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, синнән сорыйлар, безгә нәрсәне аулау хәлал дип. Син аларга әйт, Аллаһ исеме белән бугазланган пакиза хайваннар хәлал булды дип. Яна киекләр аулар өчен үзегез өйрәткән ау этләрегез яки ау кошларыгыз тоткан хайваннар, кошлар ите сезгә хәлал булды. Аллаһ сезгә өйрәткән әдәпне ау этләрегезгә яки ау кошларыгызга өйрәтерсез. Алар тоткан киекләрен үзгәләмәсеннәр һәм ашамасыннар, үзегезгә алып килсеннәр. Вә башка әдәпләрне өйрәтегез. Сезнең өчен тоткан нәрсәләрен ашагыз, аучы хайваннарыгызны җибәргәндә бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип җибәрегез. Аллаһудан куркыгыз. Үләксәне яки Аллаһ исеме әйтелмичә бугазланган хайван итен ашаудан сакланыгыз. Бит шиксез Аллаһ ашыгып хисап итүче. Бүген сезгә Аллаһ исеме белән бугазланган хайваннар ите һәм пак нәрсәләр хәлал булды.
Яна китап әһелләренең ризыгы сезгә, аларга сезнеке хәләл булды. Яна сезгә хәләл булды фәхиш эшләрдән пакиза мөэминә хатыннар. Яна сездән әүвәл китап бирелгән китап әһелләреннән фәхиш эшләрдән пакиза булган яхшы хатыннардан хәләл булды. Әнә шундый хатыннарга мәһәрләрен биреп никахланыгыз. Ачык яки яшерен зина кылудан һәм зина кылучыларга яшерен дус булудан саклануны, ул эштән ерак булуны ният иткән хәлдә өйләнешегез. Берәү ышануны, Аллаһуга итагать итүне инкар кылса, аның эшләгән эшләре юкка чыгар ва ул ахирәттә хәсрәтләнүчеләрдән булыр, ягъни газапта булыр. И мөэминнәр, әгәр намазга басарга теләсәгез, башта тәһарәт алыгыз. Ике кулыгызны терсәкләре белән һәм битегезне юыгыз. Кулыгызны юышлап башыгызны сыйпагыз һәм дә аякларыгызны тубыклары белән юыгыз. Әгәр җүнүп булсагыз, юынып пакланыгыз. Ва әгәр сырхау яки сәфәрдә булсагыз, я берегез даладан килсә, я хатыныгызга якынлык кылсагыз, шушы хәлләрдә юынып пакланырга су тапмасагыз, пак җиргә ике кулыгызны сугыгыз. Шул кулларыгыз белән битегезне сыйпагыз, икенче мәртәбә җиргә сугып, ике кулыгызны сыйпагыз. Аллаһ сезгә тарлыкны теләми, бәлки сезнең пак булуыгызны тели һәм нигъмәтләрен сезгә тутырып бирергә тели. Шаят биргән нигъмәтләренә шөкер итегез. Аллаһ теләсә, Коръән белән гамәл кылсак, шуннан да зур нигъмәт әлбәттә юк. Аллаһның сезгә биргән нигъмәтләрен хәтерләгез. Һәм дөньяга килмәс борын Аллаһуга биргән гәһедегезне дә хәтерләгез. Аллаһ рухларны халык кылгач, әй, сезне юктан бар кылып тәрбияләүче мин түгелме дигәч, әлбәттә син, сүзеңне ишеттек, үзеңә итагать иттек дидегез. Шуны белегез. Аллаһудан куркыгыз, аңа гасый булудан сакланыгыз. Күкрәкләрдә булган нәрсәне Аллаһ әлбәттә белүче. И мөэминнәр, Аллаһ ризалыгы өчен гаделлек белән гуахлык бирүче булыгыз. Һәр вакыт хаклыкта булыгыз. Яна бер кавымгә ачулануыгыз, икенче кавымгә гаделсезлек күрсәтүегезгә сәбәп булмасын. Һәр эштә гаделлек кылыгыз. Гадаләт исә тәкъвәлеккә якынрактыр. Һәм Аллаһудан куркыгыз, гаделсезлектән сакланыгыз. Әлбәттә, Аллаһ кылган эшләрегездән хәбәрдар. Иман китереп, Коръән юлы белән изге гамәлләр кылучы мөэминнәргә гафу итү һәм улы әҗер булыр дип Аллаһ вәгъдә кылды. Әмма ышанмаучылар, аятларыбызны да ялган диючеләр, алар җәһәннәм әһелләре. И мөэминнәр, Аллаһның сезгә биргән нигъмәтләрен хәтерләгез. Кафирләр сезне үтерергә кулларын сузган чакларында, Аллаһ аларның кулларын сездән тыйды. Шулай булгач, Аллаһудан куркыгыз, аңа гөнаһлы булудан сакланыгыз. Мөэминнәр һәр эштә Аллаһуга гына тәвәккәл кылсыннар. Дөреслектә Аллаһ Бәни Исраилдән гәһд алды, Аллаһуга һәм Мусага итагать итәрсез дип. Һәм аларның 12 кабилә башлыкларын илче итеп җибәрдек. Аларга Аллаһ әйтте: "Мин сезнең белән бергә, кафирләрдән курыкмагыз" дип. Бәни Исраил Фиргавыннан кутылгач, Аллаһ аларга Әриһә шәһәре сугышып алыгыз диде. Шәһәргә якын килгәч, Муса 12 кабилә башлыкларын Әриһә халкының хәлләрен яшертен белеп кайтыр өчен шәһәргә җибәрде. Кайткач, кавымыгызга аларның хәлләрен сөйләмәссез, миңа гына сөйләрсез диде. Бу илчеләр шәһәргә кереп, Әриһә халкын күреп куркып калдылар, чөнки алар ире гәүдәле, куәтле һәм бай иделәр. Илчеләр кайткач, кавымнарына шәһәр хәлен сөйләделәр һәм сугышмаска кудырттылар. Мәгәр икесе бу эшне эшләмәде. Бәни Исраил бу урында Аллаһуга биргән гәһеден үтәмәде. Аллаһның алган гәһеде яна будыр. И Бәни Исраил, әгәр намазларыгызны үтәсәгез, закатларыгызны бирсәгез, рәсүлләргә ышанып аларга ярдәм бирсәгез һәм Аллаһуга изгелекне бурычка бирсәгез, ягъни кылган изгелекләрегезне фақат Аллаһ ризалыгы өчен генә кылсагыз, ул вакытта әлбәттә бу изге эшләрегезне яман эшләрегезгә каффарат кылырбыз. Ягъни гөнаһларыгызны җуярбыз һәм әлбәттә асларыннан елгалар агучы җәннәтләргә кертирбез. Аллаһуга гәһед биргәннән соң, сездән берәү гәһеден бузып, яки Аллаһның әмерләрен инкар итеп кафир булса, ул кеше туры юлдан адашты.
ягъни Әриха шәһәре халкы белән сугышудан баш тартып, Аллаһның ачуын һәм ләгънәтен алдылар. Гәһетләрен сындырулары сәбәпле без аларны ләгънәт кылдык һәм күңелләрен таш кебек каты кылдык. Алар Тәураттагы Аллаһ сүзләрен урыннарын үзгәртәләр яки алып ташлыйлар һәм китапларында йөкләтелгән зур бурычларын үтәүне оныталар. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, белерсең, алар һаман хыянәттәләр. Аларның хыянәте ата-бабадан килгән хыянәттер. Мәгәр аларның бик азлары хыянәт итмәс. Син аларны гафу ит. Иман китереп тәүбә итсәләр һәм аларга җәза бирүдән баш тарт. Бит Аллаһ яхшыны сөядер. Без Аллаһ ярдәмендәбез дип мактанучы Насара кавымыннан да Аллаһуга һәм Рәсүлгә итагать итәрсез дип гәһет алдык. Алар да китапларындагы зур бурычларын оныттылар һәм гәһетләрен сындырып Аллаһ хөкемнәрен буздылар. Шуның өчен кыямәткә чаклы дәвам иткән дошманлыкны һәм ачуны араларына салдык. Аллаһ аларга тиздән хәбәр бирер, кылган эшләренең кабахәтлеге белән. И китап әһелләре! Килде сезгә Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәлам китабыгызда Аллаһ хөкемнәрен яшергәнегезнең күпләрен белдерер өчен. Вә күпләрен гафу итәр, әйтмәс. И кешеләр! Килде сезгә мәгърифәт нуры Мөхәммәд галәйһиссәлам вә раушан китап. Аллаһ күндерер бу Коръән белән аның ризалыгына ияргән мөэминнәрне иминлек, тынычлык юлына, ягъни җәннәтләр юлына, һәм аларны үзенең теләге вә ярдәме белән кафирлек, наданлык вә бидгать хөрәфат караңгылыгыннан чыгарып, чын иман, хак дин яктылыгына кертер, һәм аларны туры юлга күндерер. Мәрьям углы Гайсаны Аллаһ диючеләр кафир булдылар. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, әйт: әгәр Аллаһ җирдәге бөтен нәрсәне вә Гайсаны һәм анасын һәлак итәргә теләсә, Аллаһның бу теләгенә кем каршы тора алыр? Ягъни Аллаһ җирдәге бөтен нәрсәне һәлак итә калса, шул вакытта Гайсаның үзен коткарырга да көче җитмәячәк. Шулай булгач, ничек ул Аллаһ була алсын? Җирдә, күкләрдә һәм араларында булган бөтен нәрсә Аллаһ байлыгы. Аллаһ үзе теләгән нәрсәне халык кылыр. Аллаһның һәр нәрсәгә көче җитә. Яһуд вә Насара әйттеләр: Без Аллаһның угыллары һәм аның сөеклерәге дип. Син аларга әйт: алай булгач, ни өчен Аллаһ сезне гөнаһларыгыз өчен газап кыладыр дип. Бәлки сез дә Аллаһ халык кылган башка кешеләр кебек үк кешеләрсез. Аллаһ теләгән бәндәсенең гөнаһларын ярлыкар, теләгән бәндәсенең гөнаһы бәрабәрендә газап кылыр. Җирдә, күкләрдә вә араларында булган бөтен нәрсә Аллаһ байлыгыдыр һәм кайтачак җиребез Аллаһ алдынадыр. И китап әһелләре! Сезгә Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәлам килде. Сездән рәсүлләр һәм вахий киселгән вакытта ул сезгә Коръән белән хак динне бәян кылыр, әйтмәвегез өчен. Җәннәт белән шатландыручы, җәһәннәм белән куркытучы пәйгамбәр килмәде дип. Менә дөрестлектә сезгә җәннәт белән шатландыручы һәм җәһәннәм газабы белән куркытучы пәйгамбәр килде. Ул сезгә әйтте: Коръән өйрәткәнчә ислам динен тотсагыз, җәннәткә керерсез. Әгәр Коръән белән гамәл кылмасагыз, җәһәннәмгә керерсез дип. Аллаһ һәр нәрсәгә кадирдер. Мусаның кавымына әйткән сүзләреннән гыйбрәт алыгыз. Әйтте: И кавымым, Аллаһ сезгә биргән нигъмәтләрне хәтерләгез. Аллаһ арагызга күп пәйгамбәрләр күндерде. Үзегездән сезгә патшалар кылды һәм галәмдә һичбер кавымга бирмәгән нигъмәтләрне сезгә бирде. Хәтта күктән әзерләнгән ризыкларны иңдереп турды дип. Муса әйтте: И кавымым, Аллаһ билгеләгән һәм сезнең өчен файдасы булган Әриха шәһәренә керегез. Аллаһ әмрен үтәүдән баш тартмагыз, артка борылып китмәгез. Әгәр баш тартсагыз, әлбәттә нигъмәтләрдән коры калып, хәсрәтләнүче булып әверелерсез. Әлеге куркак кабилә башлыклары әйттеләр: И Муса, Әриха шәһәрендә көчле, батыр кавым яши. Без алардан куркабыз. Шул сәбәпле шәһәргә һич тә кермәбез, хәтта ул кавым шәһәрдән чыгып киткәннәренә чаклы. Әгәр алар шәһәрдән чыгып китсәләр, без әлбәттә шәһәргә керүчебез дип. Кабилә башлыкларыннан Аллаһ нигъмәтләгән икесе әйттеләр: Кафирләрдән курыкмагыз.
Аллаһуга тәвәккәл итеп, шәһәр капкасыннан кирегез. Әгәр шәһәр капкасыннан кирсәгез, кафирләрне җиңәрсез. Аллаһуга тәвәккәл кылыгыз һәм шәһәргә кирегез, әгәр Аллаһуның ярдәм бирәчәгенә ышансагыз. Кафирләрдән куркучылар әйттеләр: "Эй Муса, без Әриха шәһәренә әлбәттә мәңге кирмәбез. Шәһәр халканда торган вакытта. Эй Муса, үзең һәм Раббың, барыгыз шәһәр кафирләре белән икәү сугышыгыз. Ә без шушы урында карап утырабыз" дип. Муса әйтте: "Эй Раббым, мин фақат үземә һәм кардәшем Харунга ихтиярлымын. Башкача һич сүзем үтмидер. Эй Раббым, фасиq белән безнең араны айыр" дип. Аллаһ әйтте: "Инде аларга Әриха шәһәренә керүне 40 елга чаклы харам кылдым. 40 ел үтмичә анда керә алмаслар, хайран булып сахрада адашып йөрерләр. Эй Муса, фасиq кавым өчен кайгырма. Инкар кылсалар җәзасы үзләренәдер" дип. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, Адам галәйһиссәламның угыллары хакындагы хәбәрне хаклык белән укыгыл. Кабил белән бер карында яткан Әклимә Хабилгә тиешле иде. Әмма Кабил Әклимәне үзем алам дигәч, Аллаһ икесенә дә курбан чалырга боерды. Ике егет курбан чалдылар, берсенеке, ягъни Хабилнеке кабул булды, икенчесе Кабилнеке кабул булмады. Кабилнең көнчелеге артты һәм әйтте: "Эй Хабил, мин сине әлбәттә үтерәчәкмен" дип. Хабил әйтте: "Әлбәттә Аллаһу Тәгалә тәкъва кешеләрнекен кабул итә" дип. Хабил Кабилгә әйтте: "Син мине үтерергә кулыңны суза торган булсаң да, мин сине үтерергә кулымны сузачак түгелмен. Мин бөтен галәмне тәрбия итүче Аллаһ газабыннан куркамын" дип. "Әгәр мине үтерсәң, син минем гөнаһымны һәм үз гөнаһыңны йөкләп, Аллаһуга кайтуыңны телимен. Бу зулым эшеңне эшләсәң, ут әһелләреннән булырсың. Ут газабы залимнәргә тиешле җәзадыр." Нәфесе аңа галиб булды, ягъни нәфесе Кабилне җиңде. Хабилне үтерергә аны өстерәде, Кабил Хабилне үтерде вә хәсрәтләнүчеләрдән булды. Аллаһ Кабил янына бер карга җибәрде. Ул карга Кабилгә җирне казып күрсәтте. Ягъни Хабилнең гәүдәсен күмәргә өйрәтте. Чөнки Кабил Хабилне үтергәч кайда куярга белмичә берничә көн күтәреп йөрде. Карганы күргәч, Кабил әйтте: "Һай миңа үкенеч! Каргадан да көчсезрәк идем мәллә. Карга белгәнне дә белмәдем. Әгәр белгән булсам, кардәшемнең гәүдәсен ничә көннәр күтәреп йөрмичә үтерү белән күмгән булыр идем" дип. Бу эшеннән соң үкенүчеләрдән булды. Кешеләр бер-берсен үтергәннәре өчен Бәни Исраилгә хөкем иттек. Әгәр берәү кеше үтермәгән кешене яки җир өстендә бозыклык кылмаган кешене үтерсә, бөтен кешеләрне үтергән кебек булыр. Бер кешене үлемнән куткарса, бөтен кешеләрне үлемнән куткарган кебек булыр дип. Аларга ислам динен ачык бәян итүче рәсүлләребез килде. Ачык аңлатма килгәннән соң да әлбәттә аларның күбрәге сүздә һәм гамәлдә чиктән үтүчеләр. Аллаһуга һәм рәсүленә каршы сугышкан яки җир өстендә бозыклык кылган кешеләрнең җәзасы үтермәк яки асмак, яки уң кулын, сул аягын кисмәктер. Ягъни үтерүчене үтерергә, үтерүче һәм талаучы булса асарга, талаучы һәм урлаучы булса аягын кулын кисәргә яки сөреп җибәрергә. Бу җәза аларга дөнья газабы һәм ахирәттә аларга олы газап булыр. Мәгәр алар сезнең кулыгыз төшеп, хөкем ителүдән элек үкенеп тәүбә итсәләр, аларга югарыда зикр ителгән җәзалар бирелмәс. Аллаһ әлбәттә тәүбә итеп төзәлүчеләрне ярлыклаучы һәм рәхимле. Эй мөэминнәр, Аллаһуга гөнаһлы булудан сакланыгыз, аның газабыннан куркыгыз, Коръән белән гамәл кылып Аллаһуга якын булуны кәсеп итегез һәм Аллаһ юлында тырышыгыз, көрәшегез, лазым булганда сугышыгыз. Шаят өстенлекне табарсыз. Кафирләрнең кулында бөтен дөнья байлыгы янә шуның чаклы байлык була калса, Аллаһ газабыннан кутылу өчен шул байлыкны бирсәләр, кабул булмас иде. Аларгадыр рәнҗетүче газап. Кафирләр уттан чыгуны теләрләр. Ишек янына килерләр,
Газап фәрештәләре аларны утлы тукмаклар белән суккалап куарлар. Алар аннан чыгучы түгелләр һәм аларгадыр даими газап. Карак ир һәм хатыннарның кулларын кисегез кәсеп иткән явыз эшләренә Аллаһудан җәза йөзеннән. Аллаһ үч алуда көчле һәм гадел хөкем итүче. Берәү угрылык кылып зулым иткәннән соң тәүбә итсә, алган малны иясенә тапшырса һәм бөтен эшен төзәтсә, Аллаһ тәүбәсен кабул итеп гөнаһын ярлыкар. Аллаһ әлбәттә ярлыкаучы һәм рәхимле. Әллә белмисеңме? Әлбәттә беләсең, җир, күкләр Аллаһ милке икәнлеген. Аллаһ теләгән бәндәсен газап кылыр, теләгән бәндәсен ярлыкар. Аллаһның һәр нәрсәгә көче җитә. И Расул галәйһиссәлам, сине кайгыга салмасын монафикларның көферлеккә ашыгулары. Алар телләре белән иман китердек диләр, ләкин күңелләре иманны кабул иткәне юк. Яна яһүдләрдән ялган сүзне кабул итүчеләре бар, сине кайгыртмасын ялганга ышанулары. Алар синең сүзеңне кабул итәрләр, синең яныңа килмәгән яһүд файдасына сөйләсәң. Яһүдләрдән берсе зина белән тотылгач, Мөхәммәд галәйһиссәламнан сорарбыз, зина кылучыларга нинди хөкем? Әгәр җиңел хөкем булса кабул итәрбез, каты хөкем булса кабул итмәбез дип үзара сөйләштеләр. Расулуллаһ янына килгәч, зинага нинди хөкем дип сорадылар. Расулуллаһ, Тәуратта нинди хөкем булса, шул булыр диде. Тәуратны укып зина хакында хөкемне табып укыдылар, ташлар белән бәреп үтерү иде. Һәм зинашыларны бәреп үтерделәр. Яһүдләр Аллаһ сүзләрен үзгәртәләр, Тәуратта язылганнан соң. Алар әйтәләр, әгәр зина кылучыны бәреп үтерергә дисә, кабул итмәгез. Әгәр камчы сугарга дисә, кабул итегез, әмма бәреп үтерүдән сакланыгыз дип бер-берсен вәсвәсә кылдылар. Аллаһ берәүне үзенең фитнәсе белән фитнәләндерүне теләсә, әлбәттә синең көчең җитмәс. Аллаһ фитнәсеннән аны коткарырга. Аллаһу Тәгалә азган кешеләрнең күңелен Аллаһуга каршылык ширеннән пакларга теләмәде. Аларга дөньяда хурлык, ахирәттә олы газап. Кафирләр вә мунафиклар, алар ялганны күп сөйләрләр. Ялган сүзләрне күп кабул итәрләр һәм төрле юллар белән харамны күп ашарлар. Әгәр яһүдләр яки мунафиклар хөкем иттерергә сиңа килсәләр, гаделлек белән хөкем ит. Яки хөкем итүдән баш тарт. Әгәр аларны хөкем итүдән баш тартсаң, алар сиңа һич тә зарар итә алмаслар. Әгәр алар арасын хөкем итсәң, турылык белән хөкем ит. Әлбәттә, Аллаһ туры кешеләрне сөя. Ул яһүдләр ничек синнән хөкем иттерәләр, Тәурат эчендә булган Аллаһ хөкемнәре аларның кулларында була торып. Әгәр син аларны хөкем итсәң, үзләре синең гадел хөкемеңнән баш тарталар, алар Тәуратка чын ышанучы түгелләр. Тәхкыйк без иңдердек Тәуратны. Аның эчендә һидаят дәлилләре, белем яктылыгы бар. Аның белән хөкем итәрләр Коръән иңгәнче. Әвәлге пәйгамбәрләр алар Аллаһуга нык итагать итүчеләр, Аллаһуга нык бирелгән заһидләр һәм дини галимнәр. Алар Тәураттагы Аллаһ хөкемнәрен белеп күңелләрендә саклаганнар. Тәураттагы Аллаһ хөкемнәрен Бәни Исраилгә алар ирештерделәр, сөйләп аңлаттылар һәм гаделлек белән араларында хөкем йөрттеләр. Һәм дә бу эшләренә шаһид тә булдылар. И мөэминнәр, Коръән белән гамәл кылганда кешеләрдән курыкмагыз, миннән генә куркыгыз һәм минем аятләремне бетәчәк дөньяның аз малына сатмагыз. Бәни Исраилгә Тәуратта касасны фарыз кылдык. Хаксыз берәү үтерелсә, үтерүче үзе үтерелер. Күз чыгаручының күзе чыгарылыр, борын җимерүченең борыны җимерелер. Колак кисүченең колагы киселер, теш сындыручының теше сындырылыр һәм башка җәрәхәтләр өчен җәрәхәт бәрабәрендә үч алыныр. Берәү үз хакын садака кылса, ягъни кем тарафыннан булса да җәрәхәтләнгән кеше касас белән үч алмыйча гафу итсә, бу гафу итүе гөнаһларының җуелуына сәбәп булыр. Яна берәү Аллаһ иңдергән Коръән белән гамәл кылмаса, ягъни Коръән хөкемнәрен диндә дәлил итеп кулланмаса, андый кешеләр үз-үзләренә зулым итүче залимнәр. Мәрьям углы Гайсаны әввәлге пәйгамбәрләр әсәрләренә иярттек. Үзеннән элек иңдерелгән Тауратны тасдиq кылганы хәлдә вә аңа Инҗилне бирдек. Ул Инҗилдә һидаят дәлилләре вә белем яктылыгы бар. Һәм ул Инҗил элек иңдерелгән Таурат хөкемнәренә муафиq,
Шулай ук ул һидаят ва тақва кешеләргә вәгазь. Инҗил әһелләре Аллаһ индергән Инҗилдәге Аллаһ хөкемнәре белән хөкем итсеннәр. Ягъни Инҗилне үзгәртмәүләре һәм аның белән гамәл кылулары фарыз иде. Берәү Аллаһ индергән китап белән хөкем итмәсә, гамәл кылмаса, андый кешеләр фасиклар. Тәурат, Инҗил белән гамәл кылмыйча залим, фасик һәм кафир булдылар. Коръән белән гамәл кылмаучыларга да шул хөкем. 48-нче аят. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, без сиңа хаклык белән Коръәнне иңдердек. Әвәлге китапларның хөкемнәрен тасдиқлаганы хәлдә һәм әвәлге китапларның Аллаһ китаплары икәнлеге белән шаһадат биргәне хәлдә. Шулай булгач, кешеләр арасын Коръән белән хөкем ит. Әмма Раббыңнан килгән Коръәндәге гадел хөкемнәрне артыңа куеп, Коръән хөкемнәрен белмәгән надан кешеләрнең һавасына, аларның батыл гадәтләренә иярә күрмә. Сезләрдән һәр бер җәмәгать өчен шәригать төзедек һәм диндә ачык юллар күрсәттек. Әгәр Аллаһ теләгән булса, әлбәттә, бөтен дөнья кешеләрен бер диндә, бер юлда һәммәсен бер җәмәгать кылыр иде. Ләкин сезгә биргән нигъмәтләре һәм иңдергән Коръән хөкемнәре белән Аллаһ сезне сынап карарга теләде. Шулай булгач, алданмагыз, гөнаһлардан саклануда һәм савапны кәсеп итүдә ярышыгыз һәм ярышта алга чыгыгыз. Бит кайта торган җирегез Аллаһ хузурында. Анда сезгә Аллаһ дөньяда вакытларыгызда Аллаһ хөкемнәрендә ихтилаф кылышуларыгыз белән хәбәр бирер. Ягъни Коръән хөкемнәрен үтәргә тырыштыгызмы? Яки шайтан гамәле булган бидгать гамәлләрне үтәргә тырыштыгызмы? Хөкем каты булыр. Без сиңа Коръәнне иңдердек, кешеләр арасында гаделлек белән хөкем итмәклеген һәм өммәтең аның белән гамәл кылсын өчен. Коръән хөкемнәренә иярергә теләмәгән җаһил кешеләрнең нәфис һаваларына, аларның ялган гамәлләренә иярмә. Аллаһ иңдергән хөкемнәрнең кайберләреннән сине дүндерүләреннән, адаштыруларыннан саклан. Аларга иярсәң, әлбәттә, адаштырырлар. Әгәр алар синнән хөкем иттерүдән яки Коръән белән гамәл кылудан баш тартсалар, яхшы, бәлки Аллаһ аларның бәгъзы гөнаһлары өчен аларны газап кылырга телидер. Кешеләрнең күпләре Коръән белән гамәл кылмаулары сәбәпле, әлбәттә, фасиклар. Әйя, Коръән хөкемнәренә риза булмаган явыз кешеләр җаһилият хөкемен телиләрме? Ягъни Коръән хөкемнәрен куеп, наданнарның сүзләрен диндә дәлил итәләрме? Адашкан кешеләрнең сукыр гадәтләрен диндә юл итеп алалармы? Бит Коръән белән гамәл кылучы кешеләр өчен Аллаһудан да күркәмрәк, гаделрәк хөкем итүче булырмы? Әлбәттә, юк. И мөэминнәр, яһүдләрне һәм насараларны дус итеп алмагыз. Дин эшләрендә аларны үзегезгә якын китермәгез. Алар шайтан юлында бер-берсенә дуслар. Әгәр берәрегез аларга дус булса, ул кеше алардан булды, ягъни кафир булды. Әлбәттә, Аллаһ кафирләргә дус булган залим мөселманнарны туры юлга күндермәс. Яхшылап карасаң, әлбәттә күрерсең, күңелләрендә ике йөзлелек шире булган мөселманнар кафиргә дус булырга, аларга иярергә ашыгырлар. Кафирләрдән әйләнеп килә торган газаптан куркабыз диләр. Ягъни кафирләрдән куркып, аларга дус булырга тырышалар. Аллаһуның мөэминнәргә бер шәһәрне фатих кылуы яки кафирләр зарарына, мөэминнәр файдасына бер эш кылуы өметле. Шул вакытта мунафиклар, мөэминнәргә душман булып, кафирләргә дус булганнары өчен әлбәттә үкенерләр, ягъни мунафиклар алданганлыкларын эш узгач кына белерләр. Мунафикларның яшерен эшләре ачылгач, аларның мунафик икәнлекләрен белмәгән мөэминнәр гаҗәпләнеп әйттеләр: "И мөэминнәр, без сезнең динегездә, сезнең белән бергә чын мөэминнәрбез", дип Аллаһ исеме белән ныклап ант итүчеләр, шулармы? Чын мунафик булсалар да, без чын мөселманбыз дип Аллаһ исеме белән ант итәләрме дип. Ул мунафикларның бөтен гамәле җуелды. Аллаһуның нигъмәтләреннән киселеп, хәсрәтләнүчеләрдән булдылар. И мөэминнәр, әгәр сезнең арагыздан берәү хак динен ташлап мөртәт булса, Аллаһ алар урынына үзенә сөекле һәм Аллаһуны сөюче кавемне тиздән китерер.
Алар мөэминнәргә йомшак күңелле, кафирләргә каты күңелле булырлар. Алар Аллаһ юлында сугышырлар, ислам динен куәтләр өчен бөтен көчләрен куярлар һәм куркытып шелтә кылучыларның шелтәсеннән курыкмаслар. Аларның шундый булулары Аллаһның юмартлыгыдыр. Ул аны теләгән кешесенә бирер. Аллаһ киңлек һәм белем иясе. Аллаһ әйткәннән башкача булмас, и мөэминнәр. Һәр эшегездә ярдәм бирүче хуҗагыз Аллаһудыр. Иярергә тиешле булган устазыгыз Аллаһның рәсүледер. Һәм сезгә дус булырга яраклы кешеләр рөкүк, сәҗдә кылып намаз укучы һәм закат бирүче хак мөэминнәрдер. Югарыда әйтелгәнчә, берәү Аллаһуга нык бирелсә, һәм рәсүленә дә ныклап иярсә һәм чын мөэминнәргә эчкерсез дус булсалар, алар Аллаһ гаскәрләридер. Аллаһ гаскәрләре әлбәттә Аллаһ ярдәме белән җиңүчеләр. И мөэминнәр, сездән элек китап бирелгән мөшрикләрне һәм Аллаһуга ышанмаучы кафирләрне дус тотмагыз. Алар сезнең динегезне уенга саныйлар һәм мәсхәрә кылалар. Аллаһудан куркыгыз. Аның хөкемнәрен бузудан сакланыгыз. Әгәр хак мөэмин булсагыз. Әгәр сез азан әйтеп кешеләрне намазга чакырсагыз, азанны һәм намазны уенга саныйлар ва мәсхәрә итәләр. Алар бу эшләрен эшлиләр хакны аңламаганнары өчен. Башкаларның да аңламаучы булуын телиләр. Әйт, и китап әһелләре, бездән фақат Аллаһуга һәм үзебезгә иңдерелгән Коръәнгә һәм элек иңдерелгән китапларга ышанганыбыз өчен генә үч алырга телисезме? Әлбәттә, сезнең күпләрегез фасикләр дип. Әйт, и сез яһүдләр, сез яманлаган мөселманнардан да яманрак кешеләрдер. Хәбәр биримме эшләренә карата Аллаһ хузурында тиешле җәзаны алу йөзеннән. Алар яһүдләр. Аллаһ аларны ләгънәт кылды һәм аларга ачуланды, һәм дә бәгъзеләренең сурәтен маймыл сурәтенә, бәгъзеләренең сурәтен дуңгыз сурәтенә алыштырды. Алар шайтанга ияреп Аллаһудан башкага гыйбадәт кылдылар. Ул яһүдләр хак юлдан ерак китеп, ныграк адашучылар һәм ахирәттә иң яман урын алар урыныдыр. Әгәр мунафиклар сезнең янга керсәләр, иман китердек, мөселманбыз диләр. Әмма үзләре сезнең янга кергәндә дә һәм сезнең яннан чыкканда да имансызлардыр. Аллаһ белүчерәк мунафикларның күңелләрендә булган нәрсәне. Яна күрәсең, алардан күбрәге гынаһлы эшләргә һәм харам ашарга ашыгалар. Нинди кабахат эштер аларның кылган эшләре. Әгәр яһүдләрнең дингә бирелгән заһидләре ва дини галимнәре аларны Аллаһуга каршы булган яман сүзләрдән һәм харам ашауларыннан ныклап тыйган булсалар, нинди яхшы булыр иде. Ләкин тыймадылар. Аларның кылган эшләре бик тә яман. Яһүдләр әйттеләр: Аллаһның кулы багланган, саран дип. Аллаһ әйтте: бәлки, аларның кулы багланган. Аллаһ юлына һәм мохтаҗларга малларын бирмиләр дип. Һәм ләгънәт ителделәр Аллаһга тиешсез сүзне әйткәннәре өчен. Бәлки, Аллаһның кулы ачык, ул юмарт, теләгән бәндәләренә үзе теләгәнчә бирер. Сиңа Раббыңнан иңдерелгән Коръән хөкемнәре яһүдләрнең күпләренә хакны инкар итүне һәм азгынлыкны арттырыр. Яна кыямәткә чаклы дәвам иткән дошманлыкны ва ачуны алар арасына салдык. Һәр кайчан алар сугыш өчен хәйлә утлары кабызсалар, Аллаһ аларны сүндерде. Алар җир өстендә тырышып төрле бузыклыкны кылырлар, Аллаһ фәсадчыларны һич тә сөйми. Әгәр китап әһелләре иман китереп, Коръән белән гамәл кылсалар, һәм Коръән хөкемнәрен бозудан саклансалар, әлбәттә, әүвәлдәге гөнаһларын җуяр идек һәм нигъмәтләр ясы булган җәннәтләргә кертер идек. Әгәр алар Тауратны һәм Инҗилне үзгәртмичә гамәл кылган булсалар, аннары Раббыларыннан иңдерелгән Коръән белән гамәл кылган булсалар, әлбәттә өстән дә, аяк асларыннан да киң ризык ашар иделәр. Алардан туры мөэминнәр дә бар, ягъни Коръәнне кабул итеп, аның белән гамәл кылучылар. Аларның күбрәкләренең кылган эшләре бик яман, ягъни үз китапларында үзгәрттеләр, Коръәнне дә кабул итмәделәр. И Аллаһның рәсүле, Раббыңнан иңдерелгән Коръән хөкемнәрен кешеләргә ирештер. Әгәр Коръән хөкемнәрен ирештереп битерсәң, Аллаһ йөкләгән пәйгамбәрлек бурычын үтәгән булырсың. Әмма ирештереп битермәсәң, пәйгамбәрлек бурычын
үтәмәгән булырсың. Аллаһ сине дошман кешеләрнең шәрреннән саклар, мөшрикләрдән курыкма, үз эшеңне эшлә. Имансыз кешеләрне Аллаһ әлбәттә туры юлга күндермәс. Әйт, и китап әһелләре, сез хак диндә түгелсез, хәтта Тәурат, Инҗил һәм Раббыгыздан индерелгән Коръән белән гамәл кылганыгызга чаклы дип. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, сиңа Раббыңнан индерелгән Коръән хөкемнәре, әлбәттә аларның күпләре явызлыкны һәм хакны инкар итүне арттырадыр. Кафирләрнең хакны инкар итүләре өчен хәсрәтләнмә. Дөреслектә гамәлсез коры ышанучылар, һәм яһүдиләр, һәм насаралар, һәм ай, кояшка яки йолдызларга табынучылар, алардан Аллаһуга һәм ахират көненә ышанып Коръән өйрәтүе буенча изге гамәлләр кылганнарына ахирәттә газап куркынычы булмас, һәм алар көенмәсләр. Тәхкыйк, Бәни Исраилдән Тәурат белән гамәл кылырсыз дип гәһд алдык, һәм аларга рәсүлләр күндердек. Һәр кайчан аларга рәсүл килсә, аларның күңелләре яратмый торган Аллаһуның гадел хөкемнәре белән, алар рәсүлләрнең бәгъзеләрен ялганга тоттылар, бәгъзесен үтерделәр. Яхья ва Закарияны. Алар бу кабахат эшләре өчен Аллаһудан фитнә яки газап ирешмәс дип хисап кылдылар. Туры юлны күрүдән күзләре сукыр булды, хак сүзне ишетүдән колаклары саңгырау булды. Аннары Аллаһ аларның тәүбәләрен кабул итеп, гөнаһларын гафу итте. Яна аларның күбрәге күзсез һәм саңгырау булдылар. Аллаһ күрүче аларның кылган эшләрен. Мәрьям угылы Гайсаны Аллаһ диючеләр тәхкыйк кафир булдылар. Бәни Исраилгә Гайса әйтте: "Минем һәм сезнең Раббыгыз булган Аллаһуга гыйбадәт кылыгыз" дип. Бер кеше Аллаһуга мәхлукны тиңдәш кылса, тәхкыйк Аллаһ ул кешегә җәннәтне харам кылды һәм аның кайтачак урыны уттыр. Ахирәттә залимнәргә ярдәмче булмас. Аллаһ өчнең берсе диючеләр дөреслектә кафир булдылар. Тиңдәше вә охшашы булмаган Аллаһудан башка һич илаһы юк. Аллаһ өчнең берсе диючеләр шул сүзләреннән тыелмасалар, ягъни тәүбә итмәсәләр, әлбәттә аларны рәнҗеткүче газап тотачак. Әллә ул кафирләр бузык иктикатларыннан Аллаһуга тәүбә итмәсләрме? Һәм шундый зур гөнаһлары була торып, Аллаһудан ярлыкауны сорамаслармы? Әгәр тәүбә итеп Аллаһуның берлегенә иман китереп, һәм Коръән белән гамәл кылсалар, әлбәттә Аллаһ ярлыкаучы һәм рәхимле. Мәрьям угылы Гайса Аллаһуның рәсүле булудан башка һич кем түгел. Аларга хәтле дә рәсүлләр килеп үттеләр, бар да кеше затларыдыр. Һәм Гайсаның анасы Мәрьям Аллаһуга һәм рәсүлгә ышанучы бик тугры хатын. Мәрьям үзе һәм угылы Гайса адәм иделәр. Кара аларга, Гайса турында аятларыбызны ничек ачык бәян кылабыз. Соңра яна кара аларга, ничек тыйлалар хакны кабул итүдән, ягъни кафирлекне һәм адашуны ихтыяр итәләр. Син аларга әйт: Аллаһудан башкага гыйбадәт кыласызмы? Ул ясалма мәгъбүдләрегез сезгә файданы да, зарарны да ирештерә алмыйлар, Аллаһ ишетүче һәм белүче дип. Әйт, и китап әһелләре, динегездә хактан башка тирән китмәгез, ягъни дәлилсез сүз сөйләмәгез һәм юлсыз гамәл кылмагыз. Һәм әүвәлдә адашкан һәм күпләрне адаштырган кавымның нәфис һавасына һәм батил гадәтләренә иярмәгез. Алар һәммәләре дә бер тигез адаштылар дип. Бәни Исраилнең кафирләре Давуд һәм Мәрьям улы Гайса теле белән ләгънәт ителделәр. Маймыл һәм дуңгыз булдылар. Бу җәза аларга зур гөнаһлары һәм хаклык чигеннән үтеп киткәннәре өчен тиешле булды. Алар үзләре кыла торган бузык эшләрдән, батил иктикатләрдән бер-берсен тыймадылар. Нинди яманлыктыр аларның эшләгән эшләре. Әлбәттә күрәсең, ышанып дин тотучыларның күбрәкләре кафирләр ягына авышып аларга дус булалар. Нинди ямандыр ахирәттә үзләрен каршы алачак бу кафир эшләре. Аллаһу Тәгаләнең ачуы һәм газапта мәңге калулары. Әгәр ул динчеләр Аллаһудан пәйгамбәргә индерелгән Коръәнгә ныклап ышансалар, әлбәттә кафирләрне дус тотмас иделәр. Ләкин алардан күбрәге фасиклар. Яһүдләрне кешеләр арасында мөселманнарга иң каты дошман итеп табарсың, һәм мөшрикләрне мөселманнарга каты дошман итеп табарсың.
Biz Насара диюче бер җәмәгатьне мөселманнарга дусрак, күңелләре белән якынрак табарсың. Алар арасында галимнәр, габидләр булганы өчен, әлбәттә, алар Коръән сүзләрен ишеткәндә һич тәкәбберләнмәсләр. Әгәр алар Рәсүлгә индерелгән аятларны ишетсәләр, күзләреннән яшь агадыр, хакны хак дип тануларыннан. Һәм алар әйтерләр: "И Раббыбыз Аллаһ, иман китердек. Безләрне синең берлегең белән шаһадат бирүчеләр белән бергә яз" дип. Ни булган безгә, Аллаһуга һәм үзебезгә килгән хак Коръәнгә ышанмаска безгә ни булган? Әлбәттә ышанабыз һәм Раббыбыз изгеләр белән бергә җәннәткә кертер дип өмет итәбез диләр. Аллаһу Тәгалә аларның иман китереп мөселман булганнары һәм әйткән хак сүзләре өчен асларыннан елгалар агучы җәннәтләрне бирде. Алар анда мәңге калырлар. Ул җәннәтләр изгелек кылучыларның нигъмәте. Кафир булган кешеләр безнең аятларыбызны ялганга тоттылар. Алар җәһәннәм әһелләре. И мөэминнәр, Аллаһ сезнең өчен халал иткән пак нәрсәләрне үзегезгә харам кылмаган һәм Аллаһ сызган сызыктан тышкары үтмәгез. Дөреслекдә сызыктан үтүчеләрне Аллаһ һич тә сөйми. Вә ашагыз Аллаһ сезнең өчен халал иткән пак ризыклардан һәм үзегез ышанган Аллаһудан куркыгыз, сызыктан тышкары үтүдән сакланыгыз. Аллаһ сезне газап кылмас уйнап әйткән антларыгыз өчен аны үтәмәсәгез. Мәгәр газап кылыр шәригать буенча ант ителгән дөрес урында ант итеп тә ул ант үтәлмәсә. Ул үтәлмәгән антның каффараты өй әһелләрегез ашаган ризыкның уртача булганы белән 10 мискенгә аш ашатмак, яки 10 мискенгә кием кидермәк, яки бер кул азат итмәк. Буларны эшләргә көче җитмәсә, тоташ 3 көн ураза тотар. Бу йөкләтелгән эшләр үтәмәгән антларыгызның каффараты. Антларыгызны әлбәттә үтәгез. Әнә шулай Аллаһ үзенең хөкемнәрен сезгә ачык итеп аңлата. Шаят шатланып, Аллаһуга шөкер итәрсез. И мөэминнәр, исертә торган эчемлекләр һәммәсе дә, отыш уеннары һәр төрлесе дә, сыннарга гыйбадәт итү, Аллаһудан башка мәхлукларга табыну эшләре, шулай ук ырымлану, багучылык эшләре харамдыр. Шайтан эшләреннән булган пычрак эшләрдер. Һәлак булудан кутылмаклыгыгыз өчен бу нәҗис эшләрдән ерак булыгыз. Саклансагыз шаят кутылырсыз, өстенлек табарсыз. Хәмер эчүегез һәм отыш уеннары уйнавыгыз белән әлбәттә шайтан арагызда дошманлыкны һәм бер-берегезгә һөҗүм иттерә торган ачуны булдырырга тели вә Коръән вәгазеннән, намаз укудан сезне тыярга тели. Шулай булгач, ул шайтан эше булган нәҗисләрдән тыеласызмы? Әллә тыелмыйсызмы? Әлбәттә тыелыгыз. И мөэминнәр, Аллаһуга ва Рәсүлгә итагать итегез. Һәм шайтан эше булган нәҗисләрдән сакланыгыз. Әгәр итагать итүдән баш тартсагыз, яхшы белегез ки, Рәсүлебезгә Аллаһ хөкемнәрен ачык итеп ирештерү генә тиешле. Иман китереп, изге гамәлләр кылып, мөселман булган кешеләргә әүвәлдә эчкәннәре өчен гөнаһ юк. Әгәр яңадан эчүдән саклансалар, иманнарын куәтләп изге гамәлләр кылсалар, соңра саклансалар, яна иманнарын тазартып тәкъвалык кылсалар, һәм дә изге гамәлләрне, яхшы эшләрне эшләсәләр, бит Аллаһ яхшы эшне кылучыларны сөя. И мөэминнәр, Аллаһ сезне кыр хайваннарын аулау эшләрендә әлбәттә сынар. Кайберләрен кулыгыз белән, кайберләрен коралыгыз белән тотасыз. Аллаһуны күрмичә, күргән кебек курыккан кешеләрне изһар кылыр өчен. Ау хөкемнәрен белдергәннән соң берәү чиктән үтсә, ягъни хаҗ сәфәрендә ихрам баглаган хәлдә кыр хайванын ауласа, әлбәттә аңа рәнҗеткүче газап булыр. И мөэминнәр, хаҗ сәфәрендә ихрам баглаган хәлдә кыр хайваннарын ауламагыз. Сездән берегез ихрам баглаган хәлдә кыр хайванын белеп хаслап үтерсә, аның каффараты сезнең арагыздан 2 гадел кеше үтерелгән хайванның бәһасе фәлән чаклы дип хөкем итсәләр, шул хак белән курбанлык алып, Мәккәдә бугазлап фәкыйрьләргә ашатыр. Яки мискиннәргә тәгам бирмәк каффаратыдыр. Үтерелгән хайванның бәһасе хәтле ашатыр я таратып бирер, яки тәгам бирмәсә ураза тотар. Тәгамның бер мискингә ашатыр хәтлесе 1 көн уразага хисап ителер. Бу каффарат ауда Аллаһ хөкемен бузучыга җәза булды. Гөнаһлы эшнең ахырын белсен өчен.
Allah гафу итте бу аңлатмага хәтле ау хөкемен бузган кешене. Моннан соң берәү ау хөкемнәрен бузса, ул кешедән Аллаһ газап белән үч алыр. Бит Аллаһ кудрат ва үч алу иясе. Суда яшәгән хайваннарны ауламак һәр вакыт, хәтта ихрам баглаган хәлегездә дә сезгә хәлал ителде. Диңгезләрдә йөрүчеләргә файдаланырлык тәгам булсын өчен балык ва диңгезнең башка ризык булырдай нәрсәләре сезгә хәлал булды. Ләкин суда үлгән балык хәлал түгел. Сезгә харам ителде кыр-урман хайваннары ихрамда хәлегездә. Аның хузурына кайтачак Аллаһудан куркыгыз. Аның хөкемнәрен бузудан сакланыгыз. Аллаһу Тәгалә Мәсҗид харамдагы Кәгъбәне мөселманнарга кыйбла кылды. Аның белән ислам дине һәм мөселманнар каим булып яшәр. Сугышу харам булган айларны, курбан чалуны һәм Мәсҗид харамдагы яки хаҗдагы ачык галәмәтләрне мөселманнар файдасына кылды. Коръәндәге бөтен хәбәрләр сезгә сөйләнә. Дөреслектә Аллаһу Тәгаләнең җирдә ва күкләрдә булган нәрсәләрне белгәнлеген белүегез өчен. Әлбәттә, Аллаһ һәр нәрсәне белүче. Бик яхшы белегез ки, Аллаһ үзенә итагать итмәгәннәрдән каты газап белән үч алучы һәм тәүбә итүчеләрне ярлыклаучы, рәхимле. Рәсүл галәйһиссәламның бурычы фақат Аллаһ хөкемнәрен һич үзгәртмичә кешеләргә ирештерү генә. Аллаһ сезнең күрсәтеп һәм яшереп эшләгән эшләрегезне яхшы белә. Әйт, пак белән нәҗис, хак белән батил һич тигез булмас дип. Гәрчә сине нәҗиснең күплеге гаҗәпләндерсә дә. И акыл ияләре, Аллаһудан куркыгыз, нәҗис һәм батил эшләрдән сакланыгыз. Шаят өстенлек табарсыз, кутылырсыз. И мөэминнәр, тиешсез сораулар бирмәгез. Әгәр сорауыгызга җавап бирелсә, ул җавап сезне кайгыга салыр. Әгәр Коръән иңеп торган вакытта яшерен нәрсәләр турында сорасагыз, аның җавабы бирелер. Тиешсез нәрсәләр турында сораганнарыгызны Аллаһ гафу итте инде, сорамагыз. Аллаһ ярлыклаучы. Сездән әүвәлге кавемнәр дә пәйгамбәрләренә шундый сораулар бирделәр. Сорауларына җавап бирелгәч, соңра җавапны инкар итеп, кафир булып әверелделәр. Аллаһ кешеләрнең кулындагы хайваннарга Бәхирә, Саибә, Василә, Хам дип исем бирмәде. Һәм аларны харам да кылмады. Ләкин кафирләр Аллаһуга ялганны ифтира кылдылар. Бу хайваннарны Аллаһ харам кылды дип, аларның күпләре аңламыйлар. Алар сораучы ва сорамаучы мохтаҗларга малларыннан садакалар бирә иделәр. Әгәр ул җаһилләргә әйтелсә, Аллаһ индергән Коръән хөкемнәренә һәм Рәсүл гамәленә килегез дип, алар әйтәләр. Ата-бабаларыбызны нинди юлда, нинди гамәлдә тапсак, шул безгә җитә. Алар юлыннан чыкмыйбыз дип. Аллаһ әйтте: "Әйе, аларның ата-бабалары хаклыктан һич нәрсә белмәүче һәм туры юлга да күнелмәүче иделәр түгелме?" дип. И мөэминнәр, сезгә үзегезне төзәтмәк һәм туры юлда нык тормак. Әгәр Коръән юлында берләшеп таза торсагыз, адашкан кеше сезгә зарар итә алмас. Җыйналып кайтачак урыныгыз Аллаһу хузурында кылган эшләрегездән хәбәр бирер. И мөэминнәр, әгәр берегезгә үлем якынлашса, васыятләрегезне әйткәндә үзегездән 2 гадил кеше шаһид булсыннар. Яки мөселман булмаган 2 кеше шаһид булсыннар, сәфәрдә йөргәнегездә үлем хәсрәте ирешсә. Әгәр шаһидләрнең эше низаклы булса, яки алардан шикләнсәгез, намаздан соң 2 шаһидны алып калыгыз, үлгән кешенең васыятен ва калдырган аманатын ачыклар өчен. Аллаһ исеме белән ант итеп әйтсеннәр: "Антыгыз белән дөнья малын ихтияр итмәбез, гәрчә аманат тапшырган кеше якын кардәшебез булса да, һәм Аллаһ үтәүне фарыз иткән шаһадәтне яшермибез, әгәр алдалап ант итсәк, Аллаһуга гөнаһлылардан булырбыз" дисеннәр. Тикшергән чакта, бу 2 шаһидның үзләре йоклап алган аманатларына хыянат иткәнлекләре ачыкланса, булган хәлне дөрес сөйләр өчен алардан гаделрәк 2 кеше шаһид булырлар. Алар Аллаһ исеме илә ант итеп әйтерләр: "Безнең шаһадәтебез әүвәлге 2 шаһидның шаһадәтеннән дөресрәк. Шаһидлегебездә дөреслектән чыкмабыз. Әгәр дөреслектән читкә чыксак, әлбәттә залимнәрдән булырбыз" дип. Мәйетнең васыяте хакындагы шаһадәттә күрсәтелгән хөкемебез шаһидләрнең турылык белән шаһид булулары өчен иң якын бер юл, яки шаһидлек эшләрендә ялган сөйләүләре сәбәпле
Эш икенче гадел шаһитләргә тапшырылгач, хыянәтләре өскә чыгып хурлыкка төшүдән курыксыннар өчен гадел хөкемдер. Аллаһудан куркыгыз. Аның гадел хөкемнәрен бузудан сакланыгыз һәм сезнең файдагызга сөйләгән сүзләрен тыңлагыз. Аллаһу Тәгалә хыянәтче фасикларны туры юлга күндерми. Кыямәт көнендә Аллаһ рәсүлләрне өметләрен хөкем итәр өчен җыяр. Кыямәт көнендә Аллаһ рәсүлләрне өммәтләрен хөкем итәр өчен җыяр. Аллаһ алардан сорар: "Сезнең Аллаһ хөкемнәрен ирештерүегезне өммәтләрегез ничек кабул иттеләр?" дип. Рәсүлләр әйтте: "Без аларның хәлен белмибез. Бездә гаибне белә торган белем юк. И Раббыбыз, әлбәттә син бөтен яшерен эшләрне белүчесең" дип. Кыямәт көнендә Аллаһ рәсүлләрне өммәтләрен хөкем итәр өчен җыяр. Аллаһ алардан сорар: "Сезнең Аллаһ хөкемнәрен ирештерүегезне өммәтләрегез ничек кабул иттеләр?" дип. Рәсүлләр әйтте: "Без аларның хәлен белмибез. Бездә гаибне белә торган белем юк. И Раббыбыз, әлбәттә син бөтен яшерен эшләрне белүчесең" дип. 110 аят. Аллаһу Тәгалә кыямәт көнне әйтер: "И Мәрьям угылы Гайса, без сиңа һәм анаңа биргән нигъмәтне бүген сөйлә. Җабраил белән сиңа куәт биргәнебезне, кешеләр белән бишектә һәм пәйгамбәр булгач хикмәтле сүзләр белән сөйләшүеңне, мин сиңа язарга өйрәткәнемне, ислам хөкемнәрен, Тәуратны, Инҗилне өйрәткәнемне, янә минем әмрем белән кош сүрәтен ясап аңа өрер идең, аннары минем әмрем белән кош булып очар иде. Янә минем әмрем белән сукырларны күзле итәр идең һәм ала тәнле кешеләрне сәламәтләндерер идең. Дәхи Бәни Исраилнең мәкереннән сине коткарганымны һәм син аларга Инҗил хөкемнәре вә ачык мөгъҗизалар белән килгәч, аларның ышанмаулары, бу сихердән башка һич нәрсә түгел дип инкар иткәннәрен сөйләп бир, хәтерләренә төшер" дияр Аллаһу Тәгалә. И Хаварион, миңа һәм рәсүлемә иман китерегез дип вахи кылсам, Хаварионнар әйттеләр: "Иман китердек, и Гайса, безнең мөселман булганыбызга шаһид бул" дип. Хаварионнар әйттеләр: "И Гайса, синең Раббыңның безгә күктән аш яулыгы белән ризык иңдерергә көче җитәме?" дип. Гайса әйтте: "Аллаһудан куркыгыз, газабыннан сакланыгыз, үз-үзегезне бәла-казага салмагыз. Әгәр хак мөэминнәрдән булсагыз." Алар әйттеләр: "Күктән иңгән ризык белән ризыкланырга һәм күңелебезнең карарлануын теләмибез. Дәхи мин Аллаһуның рәсүле дигән сүзеңнең хаклыгын белмәкче булабыз. Янә ул ризыкның Аллаһудан иңдерелгәнлегенә шаһитләрдән булуыбызны телибез" дип. Мәрьям угылы Гайса әйтте: "И тәрбиячебез Аллаһ, безгә күктән аш яулыгы белән ризык иңдер. Ризык иңгән көн әүвәлгеләребезгә дә һәм ахыргыларыбызга да бәйрәм көне булсын. Янә минем пәйгамбәрлегемә дә дәлил булсын. И Раббыбыз, безне ризыкландыр. Син әлбәттә ризыкландыручыларның иң хәерлесесең" дип. Күктән ризык иңгән көн якшәмбе иде. Шуның өчен якшәмбе көн Насараның бәйрәме булып калды. Аллаһу Тәгалә әйтте: "Мин әлбәттә сез сораган ризыкны күктән иңдерүчемен. Бу ризык сезгә иңгәннән соң, сезләрдән берәрегез хыянәт итсә яки шөкер итүне һәм Аллаһудан иңдерелгәнне инкар кылып кафир булса, ул кешене галәмнәрдә һич кемне газап кылмаган каты газап белән газап кылырмын" дип. Янә Аллаһу Тәгалә кыямәт көнендә әйтер: "И Мәрьям угылы Гайса, син кешеләргә әйттеңме, мине һәм анамны Аллаһудан башка илаһ тотасыз" дип. Гайса әйтте: "Эй Раббым, син һәрбер кимчелектән паксың. Синең хакта миңа муафиq түгел сүзне әйтмәк лаек түгелдер. Әгәр андый сүзләрне әйткән булсам, әлбәттә син аны беләсең. Я Рабби, син минем күңелемдә булган нәрсәне әлбәттә беләсең, әмма мин синдә булган нәрсәләрне белмимен. Әлбәттә, син яшерен нәрсәләрне бик яхшы белүчесең." Янә Гайса: "Эй Раббым, мин аларга син әмер иткәннән башканы әйтмәдем. Бәлки мине вә сезне тәрбия итүче Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз дидем. Дәхи мин алар арасында булганда бөтен эшләренә шаһид булдым. Мине күккә күтәреп үтергән чагыңда син аларны күзәттең. Бит син һәр нәрсәгә шаһидсең" диде. "Әгәр аларны газап кылсаң, кылырсың.
үз бәндәләреңдер, вә әгәр аларны ярлыкасаң, әлбәттә син көчле һәм гадел хакимсең. Аллаһу Тәгалә әйтер: бу көндә чын мөэминнәрнең Коръәнгә вә сөннәткә муафиq дөрес динне тотучы мөселманнарның дөреслеге файда бирер. Аларга җимеш агачлары астыннан елгалар агучы җәннәтләр булыр. Алар анда мәңге калырлар. Аллаһ алардан разый булды, һәм алар Аллаһудан разый булдылар. Җәннәтләргә кереп, анда мәңге калу иң зур бәхеткә ирешү. Җирдәге вә күкләрдәге һәм алар арасында булган нәрсәләр Аллаһу Тәгаләнең милкедер. Аның һәр нәрсәгә көче җитә.